Исәнмесез яраткан тамашачыларыбыз. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Бүген җәйгә генә түгел, лайыклы хитның август аена да йомгак ясыйбыз. Әмма моңаерга ашыкмагыз, дуслар. Алда безне кояшлы, җылы сентябрь көтә. Ә Мәйдан каналын карасагыз, күңелегездә һәр вакыт нур бөркелер. Я әйдәгез, тапшыруыбызны башлыйбыз. Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар еш кына Мәскәү һәм Нижгар якларында мәҗлесләр үткәрә. Анда яшәүче татарларның милли җанлы булуы сокландыра. Олысы да, кечесе дә бәйрәм дәвамында баянга кушылып җырлый. Яшьләр татарча белмәсә дә, җырның бер өлешен генә булса да яттан өйрәнә, диде Рамил. Алсу һәм Азат Фазлыевлар тагын бер интрига барлыкка китерде. 3 балабыз бар, Аллага шөкер, хәзер 4-нчесен көтәм ди Азат. Бу хәбәргә барысы да сөенгән, җырлы гаиләне кутлаган. Исән-имин тигезлектә үстерергә язсын дип язганнар. Ә берәү юктыр, шаяртагына дигән фикер калдырган. Ә сез ничек уйлыйсыз, дуслар? Фазлыевлар чынлап та 4-нчегә җыенган микән әллә?
Motor sözler eyte bilmeymen min Zinhar işin gaybi de görme Hislerimni jırlarıma salıp Anlatamın dik özüm şegine Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yazsın bu adına sina Böyle gittem min özümüne Bağışlayımın ömrümni sina Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yazsın bu adına sina Böyle gittem min özümüne Bağışlayımın ömrümni sina Көңіліме қонат қоя білдің Ғашық етіп мені өзіңе сен Көзлергіне тие көрмесінер Фәрештелер болып көрінесің Сина Сүйілерім синағына сина Рахмет yazsın bu adına sina Böyle gittem min özümüne Bağışlayımın ömrümni sina Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yazsın bu adına sina Böyle gittem min özümüne Bağışlayımın ömrümni sina Duymasaydım seni süyülerden Yaşasam da iki mertebele Var mıken ol dünya yüzlerini de Bizniki bir katır yaşayanlar Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yazsın bu adına sina Böyle gittem min özümüne Bağışlayımın ömrümni sina Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yazsın bu adına sina Böyle gittem min özümüne Bağışlayımın ömrümni sina Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yazsın bu adına sina Böyle gittem min özümüne Bağışlayımın ömrümni sina Bağışlayımın ömrümni sina Рамазановлар Пермь төбәгенең Ишимова авылында концерт куйган. Безне бик үзенчәлекле итеп каршы алдылар. Бер юлы концертта сәхнәгә мотоцикл белән чыккан идек. Монда да авыл мулласы мотоцикл әзерләп куйган. Мин артка, Зинира люлькага утырды. Гармун белән мәйдан буйлап авылкаем җырын башкардык. Шунда күз тиде бугай үзебезгә. Зинира билен, мин аякны авырттырдым. Хәзер аксап йөрим дип сөйләде Ризат. Кайтып киләм авылыма Каршы ала күл буйлары Балык тотып уйнап үскән Инешләре елгалары Кайтып киләм авылыма Сукмак төшкән урамнарым Урап узам
балақайым Хәлләр ничек авылкайым Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балақайым Хәлләр ничек авылкайым Кайтып киләм авылыма Көткәнсеңдер син дә мине Тәпи атлап үскән нигез Туган өем тарта мине Ни хәлләрсез туганнарым Әти-әни якыннарым Кайтып киләм сезгә тагын Сагындым бит авылкайым Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балақайым Хәлләр ничек авылкайым Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балақайым Хәлләр ничек авылкайым Кайта сиңа балақайым Хәлләр ничек авылкайым Ну вы даете. Элина Нишева быел Кырымда ял иткән. Тауларның иң югары ноктасына менеп фотосессияда ясаткан. Фотоларга карасаң, биек тә куркыныч та түгел кебек, ә чынлыкта бик хәтәр. Әмма үз куркуымны җиңеп, биеклектә фотосессия ясаттым. Эшемнең нәтиҗәсе сөендерә, шатлыгым эчемә сыймый, ди Элина. Сөюті жүмбірленген шағақларымда Теңсінмәдің гүл бақшамны рапуздың Оңламадың, соңламадың хислерімні Шешке атқан қопшы гүлге қолың суздың Кірпігімнен базғы Işıklar tamған şaqda Ümbep yuatuşum Sen bulmadın Göz yağların alırlı gül ikensin deyip Saklanmada, aklanmada Sen sığladın Min ötkənərgə öpkələmiyim Көптен тынды ol көнәрнең яралары Saf мәхәббәтле сәнендә Кайындырып Күкләр гүя өзі синен аралады Кірпігімнен базлы Işıklar tamған şaqda
Житсе сула хәтта иң затлы гөлләр, үз таҗларын ача язым серлеләре. Язда дими, көздә дими, шау чәчәктә мәхәббәтнең парлы-парлы бөреләре. Керфегемнән базлы ышыклар тамган чакта, үбеп юатучым син булмадың. Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип, сакланмада, акланмада син санладың. Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип, сакланмада, акланмада син санладың. Сара Әсфәндиярова гастрольләрдә йөреп кайткан. Сәфәрем уңышлы узды. Түбән Новгород тамашачысы җылы алкышлар белән каршы алды. Хәзерге вакытта яңа җыр өстендә эшлим. Нинди җыр икәне әлегә сер, әмма сез аны тиздән ишетәчәксез. Яратып кабул итәрсез дип өметләнәм, диде Сара. Sağındım tuğan avım, senin akayınlarını. Sağındım tuğan avım, senin hoş isli tanarını. Sindegine şista hava, kiziler sıvın şiltre baba. Maturite tanrata, kulel kaman sima tarta. Sindegine şista hava, kiziler sıvın şiltre baba. Maturite tanrata, kulel kaman sima tarta. Bunların hem kırların, urman hem kara dağların. Düşlerime gerek erşak, sandılaş sayralları. Sindegine şista hava, kizilev sıvın şiltre bağa. Maturite tanrata, kulel kaman sima tarta. Sindenim balaşağım, yaktı tirer hetireler. Kartlıkны da sina beylim, sağ bulup tursam eğer. Sindegine şista hava, kizilev sığın şiltre bağa. Maturitim tanrata, kulel kaman sima tarta. Sindegine şista hava, kizilev sığın şiltre bağa. Maturitim tanrata, kulel kaman sima tarta. Maturitim tanrata, kulel kaman sima tarta. Kulel kaman sima tarta. Гүзәл Идрисова өчен каникуллар тәмам. 149-нчы лицей базасындагы иҗат үзәгенә эшкә чыктым. Анда мин вокал буенча өстәмә белем бирү укытучысы булып эшлим. Яңа уку елына яңа программа төзибез. Ә гаиләгә килгәндә, малайларның икесе авылда, олысы лагерда, балаларсыз моңсу булса да, өйдә һәм бакчада бик күп эш эшләнә, диде Гүзәл.
şeşkeler üzdüm senin ışın güzelim. Kileşegim aldamaz indi, yukka yanmaz yüreğim. Senin ışın tın alam, senin ışın gülen, senin ışın uyanam, seni güden. Senin ışın tın alam, senin ışın gülen, senin ışın uyanam, seni güden. Yüreğimde bulgan jalamını sana birem yazmışım. Işkındırmam seni kulumuna, мәңгелекке yoldaşım. Senin için tın alam, senin için gülem, senin için uyanam, seni güden. Senin için tın alam, senin için gülem, senin için uyanam, seni güden. Senin için tın alam, senin için gülem, senin için uyanam, seni güden. Senin için tın alam, senin için gülem, senin için uyanam, seni güden. Senin için uyanam, seni güden. Лайыклы хит қонағы Пермда туып өсіп, Нью-Йоркта яшәүче ержырчы Юлия Гарифуллина. Сәлам, Юлия. Сәлем. Ничек хәлләр, ничек кәйфләр? Кәйфләр бик яхшы, рәхмәт. Туган якларга гомумән елга ничә тапкыр кайтырга тырышасың? Туган ядыма елында 2 тапкыр кайтырга тырышам инде. Әти-әниләрнең янына. Бу ел башында һәм ел ахырындадыр инде, бит. Әйе, Узган ел ялгышмасам, син яңа елны монда үткәрдең. яңа елны үткәрдем. Җәй көннәрдә монда мин Казанда, Пермдә, Мәскәүдә концертлар бара минем. Чыгыш ясап йөрисең, бит. Юлия, син менә ул шәһәрдә ничә ел яшисең һәм гомумән яңа шәһәргә озак ияләндеңме? Мин Нью-Йоркта инде 5 ел яшим. 2016 елда башлап, гаилә белән анда яшибез инде. Җырларга да туры килә анда, инглиз телендә. Күреп торабыз, күзәтеп торабыз. Юлия, Нью-Йоркта кайларда сине күрергә була, кайларда чыгыш ясыйсың? Нью-Йоркта җырлыйм банкетларда, концертларда һәм бу елда безнең 2 сабантуй булды. Майамида һәм Нью-Йоркта. Бик күңелле булды.
Tatarcha da jırladın demek. Tatarcha jırlar. Anda tatarlar күпме? Син таныштыңмы нәкъ менә шунда баргач? Нью-Йоркта татарлар бик күп. Чикагонан, Лос-Анджелестан да килделәр, һәм Майамида. Бик Килүчеләр булды, әйме? Әйе. Юлия, әйдә бераз фәлсәфи сорауларга күчик әле. Тормышта син үз фикереңне әйтүдән куркасыңмы? Юк, мин һәр вакыт үз фикеремне әйтәм. Халкың буенча нинди кеше син? Мин бик тыныч кеше. Шулай уйлыйм инде. Тыйнак, сабыр, нәкъ татар кызларына хас булгандай. Шулай бит? Шулай. Юлия, бу дөньяда үзеңне нәрсәдән башка күз алдыңа китерә алмыйсың? Мин үземне җырдан башка күз алдыма китерә алмыйм. Алай булгач, әйдә бер җыр башкар әле. Әйдә. Әйдә. Ак болытлар каягыласыз, кайларгасың сезенең юлыгыз. Кайтыр идем сезенең белән бергә, туып үскән туган илемә. Көчле алкышлар бу урында. Рәхәрин, бик матур җырлыйсың, моңлы тавышың. Мин сиңа уңышлар телим чын күңелдән. Юлия, үзеңне менә кайда һәм ничек күз алдыңа китерәсең киләчәктә? Сәхнәдә. Кайсы шәһәрдә? Ой, Бөтен шәһәрләрдә. Нью-Йорктан башлап. Нью-Йорктан башлап, Казанда. Димәк, син анда инде төпләнеп калдың, шулаймы? Инде 5 ел анда яшәйбез, мин шулай уйлыйм инде. Шулай булыр дип уйлыйсың, әйме? Ярый, сиңа бик зур уңышлар телибез, килүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Саубуллашабыз. Рәхмәт. Сандугачлы таң атканда назлы хисләр уяна. Сагынып көткән чакларыңда кайтмасу дип уйлама. Сандугачлар сайрар өчен бакчамда үсәбер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сандугачлар сайрар өчен бакчамда үсәбер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Бөгеләдер нечкә талымы кунган сайын сандугач. Җырламыйча ничек түзим, эзлеп сагыныч. Сандугачлар сайрар өчен бакчамда үсәбер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сандугачлар сайрар өчен бакчамда үсәбер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сандугачлар кайтканнардыр сагынып туган җирләрен. Җырым белән әйтеп бирәм йөрәгемнең серләрен. Сандугачлар сайрар өчен бакчамда үсәбер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сандугачлар сайрар өчен бакчамда үсәбер тал. Сине генә сөям иркәм, күңелеңне түренә сал. Сине
Алия Мөбәрәкованың җырлаудан тыш тагын бер шөгыле бар. Ул гашыйк парларны рәсми рәвештә кавыштыра. Мин һәр парыма язылышу тантанасын онытылмаслык итеп үткәрергә киңәш итәм. Аларның мәхәббәт тарихын язганда һәр мизгелне алар белән бергә кичерәм. Ә инде әкиятның төп геройларын күргәч, шатлыгымнан каз тәннәре чыга ди Алия. Min yasıyımın adımlar Hıyallarım şınğa oşa Kanatlanıp min aşkınam Hıyal yolundan min baram Min kurıkmıyım yolğışlar yasarığa Üsküşüme min ışanam Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta umuşlar Umuşlar Min yasıyımın adımlar Barır yolum aşık görəm Yoxdu utlar hem alqışlar Barda kütə mini min biləm Min qorıqmıyım yalğışlar yasarığa Öz kişimə min ışanam Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta umuşlar Umuşlar Min yasımdır adımlar Aldakta soruyorlar Min yasımdır adımlar Adımlar Min bugün bir bəxtli Ey min bir bəxtli Aldakta umuşlar Umuşlar Min qorıqmıyım yalğışlar yasarğa Öz küşümə min bugün ışanam Күптән көткән зур хыялым Шынға аша бүген Юк, бер ни әйтмәгез, бер ни дәшмәгез миңа Мин бүген ясыйм зур адымнар Мин бүген алга барам Мин бүген бер нидән дә курыкмыйм Мин үз көчемә бүген ышанам Мин ясыйм зур адымнар Алдакта зур юллар Мин ясыйм зур адымнар Адымнар Мин бүген бик бәхетле Әй мин бик бәхетле Алдакта умышлар Умышлар Гөлнара Тимирҗанова күрше республикада концертлар куйган. Туган ягым Башкортстан Республикасының Борай районы Кузбай, Бадрак, Каенлык, Кодаш, Әҗәк, Кылай, Ваныш, Карабай авылларында концертларым узды. Һәрбер тамашачыма, якташыма җылы алкышлары өчен рәхмәтемне җиткерәм. Сау сәламәт булып яшәргә язсын ди Гөлнара Тимирҗанова. Ничә еллар эзләп бары сине көт
күрмәген. Нинди татлы синең бәгыркәем миңа, кияүгә чык дигән сүзләрең. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Бар булган котлаулар бары безгә генә, бүген безгә барлык бүләкләр. Ахирәтләр, дуслар, зинһар көнләшмәгез, безгә генә бөтен теләкләр. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Алтын балдакларга зинһар тап төшмәсен, юлларыбыз булсын гел бергә. Син минеке инде җаным мәңгелеккә, мин синеке инде гомергә. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, туй күрмәген киям, нинди матурмын мин күрегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Мин кияүгә чыгам, бәйрәм бездә бүген килегез. Бәйрәм бездә бүген килегез. Лайыклы хит кунагы эстраданың дәртле җырчысы Нурлат егете Рәфис Калимуллин. Сәлам, Рәфис. Сәлам, Эльвира. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, әйбәт. Безгә бүген нинди яңалыклар белән килдең? Яңалыклар, нинди яңалыклар? Яңа җыр, яңа съемка. Һәр вакыттагыча бер Һәр тормыйсың. вакыттагыча алга таба атлыйбыз. Рәфис, син бер туктаусыз иҗатта каян энергия аласың һәм гомумән сине нәрсә илһамландыра? Энергия алам халыктан, халык миннән энергия аладыр дип уйлыйм инде. Энергия алам эштән, нәтиҗәдән. Менә эшләгән эшнең нәтиҗәсе ул тагын көчле энергетика бирә. Белмим, эшлисе килә инде, бәлки үзем шундыйдыр инде. Алга таба барасы килә, эшлисе килә, дәвам итәсе килә, иҗат итәсе килә. Яңа җырлар, яңа җырны җырлап эшләгәннән соң тагын яңа җыр кирәк гел шулай гына. Һәм шулай бара инде улай. Шулай барсын инде. Шулай булсын, әйе. Рәфис сәхнәгә тәүге тапкыр баскан Рәфис белән менә хәзерге Рәфис арасында аерма бармы һәм нинди? Аерма хәзерге Рәфис һәм башлангандагы Рәфис белән аермасы миңа калса үз-үзеңә ышану белән аерыла хәзерге Рәфис һәм инде хәзерге материал яктан туплану белән аерыла, чөнки хәзерге вакытта җырлар бик күп. Хәзер инде ничә әйтергә кирәк, эшнең нәтиҗәсе 10 еллык бит инде опыт бар. Шуның өчен шул. Мин ул үзгәрешләрне сизәм, син башта ничектер тыйнак, оялчанрак идең шикелле, шулай бит. Оялу хәзердә бар. Мин гомумән оялчан кеше. Шунлапмы? Каушыйсыңмы? Кайбер вакытта оялып китәм. Белмим ничектер. Менә хәзерге вакытта син әзрәк оялам, без синең ничә ел танышлар. Менә инде сиңа. Алайда әзрәк оялу бар. Юк, оялма. Үзеңдә кебек хис итәм үзеңне. Рәфис, менә атнасына ничә мәҗлестә эшләргә туры килә? Атнасына ничә мәҗлес дип әйтергә, каядыр концертлар белән бергә, концерт, урамдагы концертлар, мәҗлесләр белән бергә, каядыр 5 мәҗлес, 5-6
Onga da tola. Şoqty. Subhanallah. Allah'a şükür. Менә берәр кызыклы хәлне искә төшерик әле. Кызыклы хәл, нинди кызыклы хәл булырга мөмкин. Алар һәрберсе кызыклы инде. Менә һәрбер мәҗлес, һәрбер концертка бару ул үзенә бер төрле мәзәк. Квадр сынга калу, кемдер килеп җитмәү, киемнәрне онытылып калу. Кайберсәктә менә булган иш Шулай да була. Киемнәрне онытылып калабыз да, төркемдәге кемнең киеме бар, шуларны кушабыз да. Халык сизмичә кала инде. Соңга калу дигәннән, мәҗлескә ничек инде син соңга каласың? Син бит инде анда төп кеше, алып баручы кеше. Без бит әле төркем белән алып бару гына түгел, алып бару безнең инде ниндидер процент кына хәзер калып бара. Күбесенчә җырларга барабыз. Җырлауны бит инде әзрәк үзгәртеп була. Вакытын үзгәртеп була. Алып барырга соңга калган андый мин хәтерләмим. Соңга калган юк. Бары тик 2 сәгать алдан килергә без өйрәнгән. Булганы бар шулай, менә 15 минут калдырып килгәнебез бар. Алай да безнең Аллага шөкер команда әйбәт, звук оператор әзер була ул вакытка. Хәзер бит инде нидер материал тупладык инде. Шуның өчен 5 минут алдан килсәк тә без инде әзер һәр вакытта. Яныңда, димәк, һәр вакыт ышанычлы дуслар, команда бар. Шулай булсын. Рәфиснең кәефен күтәрү өчен нишләргә кирәк? Рәфиснең кәефен күтәрер өчен аны тәмле иттереп ашатырга кирәк. Аха, менә ничек икән. Яраткан ризыгың нинди? Яраткан ризыгым, гомумән мин ашарга яратам шуның хәтле. Мин чыннан да тиз тозарам. Шуның өчен миңа режимны тотырга кирәк. Ул бик авыр минем өчен. Һәр вакытта спортта булырга кирәк һәм инде ашауны мин тоям. Бөтен әйберне яратам. Минем өчен теге яратмый торган әйбер юк. Бөтен менә нинди ризык бар, шуңа мин канәгать. Андай мин сайланып, буны яратмыйм, монысын яратмыйм дигән ризык юк. Бөтенесе ашыйм. Хатының бәхетле икән, Рәфис. Хатын бәхетле. Хатын кич белән сорый. Нәрсә иртәгә пешереп калдырыйм? Мин һәр вакытта берәй дә пешермәм, мин үзем пешерәм. Менә бит. Пешереп ашарга яратам. Менә хатының белән арагызда серләр бармы? Хатын белән арада гомумән мин серле кеше, минем теге әйтәләр бит шкафтагы скелетларым күп. Шуның өчен бөтен серне менә беркем дә белми торган серләрем дә бар. Шуның өчен хатыннан сер дигәннән бардыр инде серләр, ул бит инде һәрбер кешенең хатынның да миннән серләре бардыр. Мин аларны сорамыйм. Иң мөһиме шул, мин тормыш иптәшемнең телефонын бер дә казып караган юк. Ачык килештә ябып куям. Мин телефонны тикшермим, телефонны книжкасында тикшермим. Кем язылганда сообщениеларда караган юк. Ул да мин икән шулай карамый. Үзең серләр саклый беләсеңме? Сер саклый беләм. Саклый торган, сакланмаган сакламыйм. Рәфис, мәйданга кадәр килеп, җырламыйча сине җибәрү мөмкин түгел. Әйдә берәр җыр. Нәрсә җырлый икән? Нинди җыр менә? Әйтәләр, моңсумы әллә? Юк, моңсу түгел. Берәр инде дәртлерәк җыр ишетәсе килә. Әйдә ирләр турында миндә бер шундый җыр бар. Кушымтасына җырлыйм. Әйдә. Аны гына карасин, аны гына тыңласин, шулай итеп бу тормышлар каягына барасың. Аны гына карасин, аны гына тыңласин, шулай итеп бу тормышлар каягына барасың. Ирләр турында. Бу ирләргә мәдхия булды бу итеме? Әйин. Ирләре хатыннарын тагын да каты яраткан ирләр турында инде гомумән. Аңлаттым. Шулай. Рәфис, сине күрүебезгә бик шат идек. Рәхмәт. Мин дә бик шат. Без сиңа зурдан-зур уңышлар телибез һәм саубуллашабыз. Саубуллашабыз, бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Bir mizgil, ni bari bir mizgil, bu jirdə birilgən qəmərlər. Yazılarda, jeylərdə, küzlərdə, məngəlik tügiller. Yanımışı, düz almaz bu yürək, sıyısız yaşamaz bu günü. Bəxtli, bulurğa bu jirdən, bir qaşandasın tügil. Yanımışı, kolganlar, yaşnikle biz bugün. Yazılarda, jeylərdə, küzlərdə, bəxtli bulurğansın tügün. Yanımışı,
Yerlerde şeşeke kümürler Yaratıp yaşasan bu şehirde Ömürler vakit getirinde Yanımışı düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Dakıklı bulurga bu şehirden Bir koşan nasını tügel Yanımışı düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Dakıklı bulurga bu şehirden Bir koşan nasını tügel Dakıklı bulurga bu şehirden Bir koşan nasını tügel Dostlar, nihayet avgust devamında bargan kızıl kreşke nokta koyar şak җитте. Avgust ayının absolut җиңүчесе билгеле. Sizning тавышлар ярдәме белән бу айда Рәфис Кәлимуллинның соң түгел җыры җиңүче булды. Рәфисне чын күңелдән котлыйбыз, яңа үрләр, зур уңышлар телибез. Ә мин Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.